Дуслар, бүген без сезне Чуваш халык орнаменты белән таныштырырбыз. Чувашлар Идел буенда, Чуваш Республикасында яшәүче халык. Аларның үзенчәлекле телләре һәм мәдәниятләре бар. Чувашлар халык саны буенча Россиядә 5нче урында тора. Без бүген милли бизәнү әйберләрен ясарбыз. Чувашлар фикеренчә, алар хуҗаларын кара көчләрдән саклый, амулет буларак кулланыла. Тик бизәнү әйберләрен ясарга керешкәнче, Чуваш халык орнаменты турында видео карап китик. Чуваш орнаменты милли чигү һәм зәркән сәнгатендә, киемнәрдә һәм архитектурада кулланыла. Әле 15нче гасыр башында ук чувашлар телләре, мәдәниятләре һәм киемнәре буенча 3 төркемгә: өс, вирьял, ас, анатри һәм урта, анат-энчи чувашларга бүленгән. Идел буенда чувашлардан кала башка халыклар да яши. Шуңа күрә өс чувашларның күлмәкләре марый киемен хәтерләтә. Ас чувашлар сәнгатендә исә татар халкының йогынтысы сизелә. Кайсы төркемгә каравына бәйле рәвештә чувашларның орнаментлары да төрле булган. Ас чувашлар ак фонга эре һәм төрле төсләрдәге бизәкләр чиккән. Төп орнамент ачык кызыл төстәге киң тасмалар рәвешендә булган һәм вак бизәкләр белән тулыландырылган. Өс чувашлар фон итеп ак төсне генә түгел, башка төсләрне дә сайлаган. Вак, нәфис орнаментка өстенлек биргән. Урта чувашларның киемнәре ас чувашларныкына якын. Хатын-кыз киемнәренең күкрәк тирәсендә төрле бизәкләрне күрергә мөмкин. Орнаментта гадәттә тасма, зигзаг, квадрат, өчпочмак һәм башка геометрик фигуралар кулланылган. Чувашларның яраткан элементлары да бар. Мәсәлән, кояш яшәү чыганагы, нәсел агачы яшәеш һәм зирәклек символы, нәсел көче бердәмлек символы, хайван рәсеме тырышлык символы, сызыклар тормыш юлы мәгънәсендә кулланылган. Без чуваш орнаменты элементларының нәрсә аңлатканнарын белдек. Хәзер инде кул эшләнмәсен ясауга күчик. Аны ясау өчен безгә Салават күпер журналыннан әзер калыплар, кайчы, бумала, буяу, стакан белән су, җеп, сәйләннәр, катыргы, нечкә тасма, җилем карандаш һәм җилем пистолет кирәк булачак. Әлеге эшләнмәне буй башлаганчы, чувашларда төсләрнең нәрсә аңлатуын белеп китик. Чуваш орнаментында гадәттә кызыл, яшәеш, батырлык, мәхәббәт төсе, ак, дөреслек, чисталык, зирәклек төсе, кара, игенчелек һәм кайгы төсе, яшел, табигать төсе, зәңгәр, күк төсе, сары, матурлык төсе кулланыла. Дуслар, без төсләрнең нәрсә аңлатканын белдек. Хәзер буяуларны һәм пумалаларны алыйк та кул эшләнмәсен буяуга күчик. Чуваш Республикасын яратып 100 000 төрле чигү иле дип атыйлар. Элек чигү белән һәр чуваш хатыны шөгыльләнгән.
Чуаш кызларын чигүгә кичкенәдән өйрәткәннәр. Буй җиткән кызлар үзләренә чигүле күлмәкләрдән, баш бәйләүчләре, билгә бәйләнә торган асылмалы бизәкләр һәм туй япмаларыннан торган бирне әзерли алган. Чигүле бизәкләр белән беренче чиратта нәкъ менә хатын-кыз киемнәре бизәлгән. Чөнки чуашлар фикеренчә, чигүле кием хуҗасын кара көчләрдән саклаган. Ә үзе дә яңа тормыш бирә торган хатын-кызны сакларга һәм якларга кирәк булган. Дуслар, чуаш халкының бизәнү әйберләре хуҗаларын бизәп кенә калмый, аларны кара көчләрдән дә саклый. Безнең кул эшләнмәләребез дә сезнең чып-чын талисманнарыгызга әверелсен һәм уңышлар китерсен.